Актаныш гүзәлләре Казанга килә. Тиздән башкалада Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле концерты узачак. Шишмә башы гүзәл Актаныштан юл алган данлыклы Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле бүген инде Татарстанда гына түгел, ә чит өлкәләрдә гомер кичерүче милли җанлы тамашачыларының мәхәббәтен һәм ихтирамын яулауга ирешкән. Үз статусын дәрәҗәле сәхнәләрдә күп тапкырлар раслаган, мәдәният дөньясында зур танылу алган ансамбль. Республикабызның Муса Җәлил исемендәге премиясе лауреаты. 7 февральдә иҗат коллективы башкалабыз сәхнәсендә чыгыш ясаячак. Ансамбльнең йөзе традицион халык биюләренең, бәйрәм композицияләренең репертуар төрлелеге, халык җырларын югары осталык белән башкару, кыю авторлык алымнары. Булар шул исәптән милли костюмнар, жанр байлыгы коллективның визит карточкасы булып тора. Ансамбльне Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Лилия Ялалова җитәкли. Сәнгать җитәкчесе Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Лилия Фәтхуллина. Biz инде быелгысы елдан концертка беренче өлешенә басым ясадык җиңүнең 75 еллыгына, икенче өлешенә инде ТАССРның 100 еллыгына багышлабрак җырларына тупларга тырыштык. Репертуар яңарды, яңа җырлар, яңа биюләр. Коллектив быелгысы елда безнең тагы да яшәрде, чөнки күп кенә кызларыбызны бәби алып кайтырга җибәрдек. Шуңа күрә кызларыбыз бигрәк тә яшьләр, шибәрләр, матурлар. Һәм инде алар яшь булганлыктан, аларның профессиональ уровеньгә җиткерү тагы да күбрәк көч куярга туры килде. Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле 2012 елда әлегә югары статуска ия булган профессиональ коллектив. Татар халкының уникаль вокаль, хореографик традицияләрен саклый, халыклар арасында үзара аңлашу һәм дуслык идеяләрен пропагандалый. Әлеге сәнгать төрен замана тамашачыларына тәкъдим итә. 4 ел элек тән артык дип әйтим инде. Минем хатыным эшләп киткән 1 ел. Аннары бергә Балташта эшләдек. Шуннан соң хатыным Венераны монда эшләгән күргәч, аны минем белән тагын чакырдылар да 4 ел элек бергә килдек. Шуннан бирле эшләп ятабыз. Бергәләшеп. Менә 8 айлык кызыбыз туды. Гаилә корып җибәрдек, матур гына әйтеп, рәхәтләнеп эшлибез. Шушы Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле. Бүген ансамбльнең үз исеме, үз тамашачысы, үз репертуары, үз тату гаиләсе бар. Актаныш сәхнәсендә йолдыз булып атылып, нуры еракларга таралган Агыйделнең еллар буе яшәп килгән күркәм традицияләре үзенчәлекле. Ел саен яңа концерт программасын республиканың иң данлыклы сәхнәсе аша Казан тамашачыларына да тәкъдим итә. Сынау концерты башта районның Әлфия Авзалова исемендәге мәдәният йортында зур уңыш белән узды. Актаныш муниципаль районы мәгълүмат үзәге ярдәме белән Фәнис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары.